أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الله سبحانه وتعالى قرآن الكريم دي تاشن لقطة الله رسول الله سيزغى يرغى تيشرب الغن كركم خلق ويخش صفات باردر Аллаһдан савапны һәм ахиретте дәннәтне үмид иткән хәлдә Аллаһны күп зикр итүче мөэминнәр өчен. Ислам динен тоту, башкаларны дингә өндәү иң элек тышкы кыяфәттән башлана. Шушы динне алып килүче, безгә камил итеп, тәмам итеп калдыручы сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тышкы кыяфәте кину рәвеше ничек булган? Безнеке дә шул рәвешле булырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә ияру үзен мусламан санаган һәр кемнең бурычы. Бүген көндә күпләрнең үзен мусламан санап та тышкы кыяфәтләре, аерым алганда кирен рәвешләре белән башкаларга ошарга тырышулары, ягъни пәйгамбәренә ошамаска тырышулары бу инде аңлатып бетереп булмый торгандыр. Телдән мин мусламан дип әйтсә дә, хәтта Коръан укып, иман Гакыйда мәсьәләләрендә төрле бәхәсләр куертып йөрсә дә, хаклыкта ул башка динне олуглый, башка диннең таралуына сәбәп булып тора. Бу күп очракта яшьләребезгә кагыла. Һәм Аллаһ субхана тагала әйтә: "Умай йәбтагый гайрил ислам диннан фалай йукбала минху ва хуа фил ахирати минал хасирин". Берәү ислам диненнән башка дингә иярсә, аның дине ва гамәле һич кабул булмый. Һәм ул ахиретта хәсрәтләнүчеләрдән булыр. Хәзер заман үзгәрде дип аклануылар һич кенә дә урынлы түгел, чөнки ислам дине урын белән, вакыт белән бәйле түгел. Ул кыямәт көненә кадәр барачак дин. Күп халыкларның диннәрен саклап калуларына аларның тышкы кыяфәтләре белән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тышкы кыяфәтеннән аерылмаулары, аңа ныклап ябышулары сәбәп булып тора. Расулллах саллаллаһу алейһи ва сәлләм тасвирләп Гали бин Абу Талиб радыялган әйтте: "Ул кирәгеннән артык озында, кирәгеннән артык тәбәнәктә түгел, урта буйлы. Чәчләре бедрә дә туры да булмайынча дулкынланып торучан. Йөзе итләч тә зур яңаклы да булмайынча түгәрәк иде. Йөзе ак булып, яңаклары алсу, күзләре кара, ә кашлары озын. Җилкәләре киң булып, эре сөякле, тәнендә төкләр юк иде. Кулчуклар һәм табаны да зур иде. Барган чагында аягын җирдән, таудан төшкән кебек күтәрә, ә борылганда бөтен гәүдәсе белән борыла иде. Калак сөякләре арасында пәйгамбәрлек мөһере булып, пәйгамбәрләрнең иң соңгысы, кешеләрнең иң юмарты һәм иң кыйыуы иде. Кешеләрдән иң туры сөйләүчеләрдән булып, иң ышанычлысы һәм иң йомшагы иде. Аны күргән кешедә көтмәгәндә хөрмәт хисе уяна, белмәгәннәр ярату хисе кичерәләр иде. Аны тасвирлаучы әйтер: "Мин аңа охшаганны аңа хәтле дә аннан соң да күрмәдем" дип. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кину рәвеше сахабәләрдә һәм аннан соң килүче мусульманнарда зур кызыксыну уята. Шуңа күрә дә алар аның ничек киенүе һәм башкаларга нинди киену рәвешен тәкъдим итүе турында сорашалар бер-берсе белән аралашканда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм баш киеменә чалма урап, аның ике очын ике җилкәсенә асылындырып куя торган булган. Ул һәр вакыт чалма йөрткән һәм фәрештәләр дә чалма йөртәләр дип әйтә торган булган. Миғраҗда вакытта пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шалмалы булган бик күп фәрештәләрне күргән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм шалмасыз йөрмәгән һәм бер тапкырда яланбаш кие намаз укымаган. Ә бүген үзен мусламан санаучыларның кайберләренең үзләре шалмасыз йөрүләре өстенә шалма кигән яисә башына баш киеме киеп намаз укучылардан шалмоносислар дип көлгәннәрен күрергә туры килә. Бу бит пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең киену рәвешеннән көлү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең көлү була.
Алар баш киемнәренне киеменнән күлүләре белән шулай ук үзләренең менә шу инде күбрәк ул яшьләргә кагыла. Һәм алар дәлил итеп Албанияны китергә яраталар. Һәм инде Шәйх Албанияның сүзләрен дә аяк астына салып ташлыйлар үзләренең сүзләре белән. Шәйх Албани тәмам әл-минне фит тагрик гала фикхи әл-сүнна китабында башка кимауны бик каты тәнкыйтьли. Гадәттә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ак чалма йөрткән һәм үзенең сахабәләренә дә ак төстәге киемнән йөрүне тәкъдим иткән. Әмма кайбер риоятларга караганда Мәккәне алганда һәм Мәккәне алганнан соң сөйләгән хутбасында аның башына кара чалма уралган була. Сирәк кенә аның чалмасының сарыга буялган чакларын да күрергә була. Сөйекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үз киеме гадәттә ике өлештән торган була. Гәүдәнең өске өлешен каплап торганы рида дип, аскы өлешен каплап торганы изар дип аталган. Шулай да ул күбрәк камис дип атала торган озын күлмәкне кияргә ярата торган булган. Ихтияҗы булганда аның өстенә чапан кия торган булган. Кайбер сахабәләрнең риваят кылуларына караганда аннан башка ул бүген көндә килә торган чалбарга охшаган сирвел кия торган булган. Шулай ук бәйрәм көннәре өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең махсус киемнәре булган. Төрле илләрдән килгән илчеләрне кабул иткәндә ул кызыл чапан һәм Ирак Хадрамутта сугылган махсус кием кия торган булган. Аның киемнәре юннан һәм мамуктан тукылган булганнар. Аның шулай ук бәйләм киемнәре дә булган. Киемнәре төрле төстә һәм төрле бизәкле булганнар. Шулай да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ак киім кияргә һәм башкаларына да шуңарга үндәгән. Ул әйткән: «Ак киім киегез, чөнки ак киім чистарак һәм яхшырак күренә. Үзләрегезнең мәйитләрегезне ак кафенгә урагыз». Бу хадистән күренгәнчә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм исәннәрнең генә түгел, хәтта вафат булган мусулманнарның да ак киімнән булуларын теләгән. Ул киемләрнең төсенә генә түгел, исенә дә игътибар биргән, ул киемнән начар ис килүен яратмаган. Бер вакыт ул тирләү сәбәпле киеменнән начар ис килә башлавын сизгәч, тиз генә киемен алыштырган. Шуларны риваят кылган Гайша анабыз безгә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең яхшы һәм тәмле хуш исләрне яратуын җиткерә. Матур киемләрне яратса да, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм башкалардан аерылып тора торган һәм башка кешене мосаюга тәкәрбирләнүгә китерә торган китерергә мөмкин булган киемләрдән саклана торган булган. Бер вакыт ул Византия короле җибәргән купшы киемне кигән. Матур булу сәбәпле ул кием күзгә ташланып тора иде. Әмма бер сахабаның «Бу кием сиңа күктән төшерелдеме?» дигән соравыннан соң ул бу киемне салды һәм башка бер кайчан да кимәде. Соңыннан ул аны Абиссиния короле Нәҗәшия Әсхәмәгә бүләк итте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ефәк киемнәр киюдән саклана һәм башкаларын да тыя торган булган. Худайфа радиаллаһу анһу хәдәрәт кылына: «Иннән нәби саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәһәна ганил харири ваддибаҗи вашурби фи аниати аз-заһаби валфиддати ва кала хия лаху фи дунья ва хия лакум фил ахира». Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне ефәк һәм парча киемнәр киюдән һәм алтын көмеш савытлардан ишүдән тыйды. Һәм болар барысы да алар өчен, ягъни кафирләр өчен, бу дөньяда, ә сезнең өчен ахирәттә, дип әйтте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмдә тузганын салып ташлау, яңаны кию, ягъни яңадан яңага умтылу теләге булмаган. Гадәттә ул бер киемен тузып беткәнче кия торган булган. Кай вакыт аны ямаулы киендә дә күрергә туры килә торган булган. Хатын-кыз сахабәләрдән булган Кайлы бинте Мәхрәме: «Мин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне сарыга буялган һәм инде сыпыла башлаган ике киемдә күрдем», дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм тузган, таушалган, хәтта ямаулы киемдә дә күренергә мөмкин булса да, аның киемнәре юылган, чиста, пөхтә булганнар. Һәм ул башкалардан да беренче чиратта чисталыкны, пөхтәлекне таләп иткән. Җәбир бин радиаллаһу анһу риваят кылына: «Бер вакыт пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безнең хәлебезне белергә килгәч, пычрак киемдә бер кешене күрде һәм әйтте: «Мәкәне яҗиду хаза ма яхсилу бихи сәүбаһу». Ул үзенең киемен юарлык бер нәрсә дә тапмадым икәнни, дип әйтте. Кеше үзенең мөмкинлегенә,
байлыгына карап тиешенчә киенергә тиеш. Бай кешенең мохтаҗ кеше кебек начар киенүе рөхсәт ителми. Абул Ахвас риваят кыла, аның әтисе радиялган әйтте. Бер вакыт мин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам янына начар киемдә килдем. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам миннән: "Синең берәр нинди мал-мөлкәтең бармы?" дип сорады. Мин әйе дидем. Ул нинди дип сорады? Мин дияләр, сыйрлар, сарыклар, атлар һәм куллар дидем. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлам: "Аллаһ Таала сиңа мал-мөлкәт биргән икән, синдә Аллаһның сиңа карата булган рәхмәтенең һәм юмартлыгының әсәрләре күренергә тиеш" диде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам аягына һава торышының ничек булуына карап төрле аяк киеме кигән. Ул сандалига охшаган налайн дип аталган аяк киеме һәм хуфайн дип аталган йомшак күннән тегелгән читек кия торган булган. Бурайда радыялган хәдән риваят кылына, бер вакыт пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәламгә Абиссиния короле бер нинди бизәксез гади гына булган бер пар читек бүләк итә. Ул аны пак хәлендә генә кия торган булган. Һәм тахарат алганда юш бармаклары белән ситек үстеннән сыпыра торган булган. Абдулла бине Гумәрдән риваят кылына, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам йомшак күннән булган аяк киеме кия иде. Һәм бер тапкыр мин аның аяк киемен салмыйча гына тәхәррәт алган күрдем. Шуңа күрә мин дә шундый аяк киеме киергә яратам, диде. Бүген көндә юкан аскыга мәсәк кылу, бүгенге кайбер галимнәрнең җаурап сүзенең мәгънәсен юкан аскы дип аңлатуларына гына кайтып кала. Бүгенге юн яки җептән бәйләнгән носкига су үтеп керә һәм аның үзе белән генә йөреп булмый. Ә гарәпчәдәге җаурап калын юннан тукылып, аякның башыннан балтырга кадәр капый торган булган. Калын булу сәбәпле аның үзен генә дә киеп шактый йөрергә булган. Ул сынмый, бүгелми, аякны таш һәм чәнчекләрдән саклый һәм шулай ук аңа су үтеп кермий торган булган. Бездәге киез итеккә тиң аяк киеме була. Мәккәдән күчкәч, Мәдинәдә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам бөтен мусульманнарны бергә туплый һәм хиҗрәтнең 6-нчы елында төрле дәүләтләрнең башлыкларына ислам динен өндәп илчеләр җибәрә, җибәрергә карар кабул кыла. Бу карарга кайбер сахабәләр: "Әй Аллаһның илчесе, чит ил патшалары мөхөрсез хат күреп, аңа ихтибар итмәячәкләр" дип каршы төшәләр. Шуннан Расулллаһ саллаллаһу алейһи сәлам үзенә мөхөр ясатырга куша. Мөхөр шулай ук хатим дип атала. Бу сүз шулай ук йөзек дигән мәгънәгә дә ия. Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам аны йөзек урынына кулында йөрткән. Ул көмештән ясалган һәм бик матур каршы була, ә каршында астан өскә Мөхәммәд Расул Аллаһ дип язылган була. Кайбер сахабәләр үзләренә шундый йөзек ясатырга телиләр, әмма пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам аларны бу эшләреннән тыя. Ул аларга: "Сезнең берегез дә минеке кебек язулы йөзек ясатмасын" дип әйтә. Чөнки бу йөзек дәүләт билгесе булып тора. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи сәламнең вафатыннан соң бу йөзек иң элек Әбу Бәкер радиялган хәдә, аннары Гомәр радиялган хәдә, аннары Госман радиялган хәдә була. Госман радиялган үзенең халифалыгының 6-нчы елында бу йөзекне Ирис кыясына төшереп җибәрә. Күпме генә тырышсалар да йөзек табылмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлам җирдәге тормышка, ахирәткә хәзерләнә торган гамәл кылу урыны итеп кенә карый. Ул ахирәттә фәкать туры гамәлләрнең генә файда китерәчәгенә ышана. Шуңа күрә ул әйтә: "Без пәйгамбәрләр мирас малы калдырмыйбыз. Без калдырган нәрсәләр барысы да садака". Чынлап та пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәламнең вафатыннан соң ак кашыры, коралы, мусафирлар файдасына кулланыр өчен бирелгән җиреннән башка үзенең варисларына куллары да, алтын көмешләре дә, ягъни бер нәрсәсе дә калмый. Бүген без пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәламнең кину рәвешен карап киттек. Ул үзе беренче чиратта үзе алып килгән диннең мисалы булып тора. Бүгенге мусульманнар бер-берсенең вакыйдасын тикшереп, үзләренең тышкы кыяфәтләренә тиешле игътибар бирмиләр. Без һәр яклап пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәламгә ошарга тырышырга тиешбез. Вакыйда ул кыямәт көнендә тикшереләчәк. Шуңа күрә аны кыямәт көненә калдырыйк. Җир йөзендә, бигрәк тә мәчетләрдә кыямәт оештырмыйк. Һәм инде мәчеткә килеп, әгәр дә инде без кыйблага карап намаз укыйбыз икән, без белгән кадәресе шул җитә торгандыр. Һәм инде әлбәттә кемдә булса, ниедә булса төләп куя икән,
монда фақат инде имамның гына һәр мәсҗиттә бу безнең мәсҗиттә һәр мәсҗиттә имамның гына хакы бардыр шәригатчә нидер таләп куярга бер төрле булсынга чөнки фитнәләр чыкмасынга күреп торабыз фитнәләр ничек иттереп чыкканын ничек торалганын күз алдыбызда һәм инде ул фитнәләр ни үкенеч мусулманнар арасында бара һәм инде киим мәсьәләсендә дә безгә үрнәк алырга мисаллар бар. Мәсәлән, инде әле мин монда имам булып килгән вакытта гына да беренче рәттә тора торган бабайларның шалмалары бар иде, һәр берсенең шапаннары бар иде, һәр берсенең озын күлмәк киеп басалар иде. Һәм әгәр дә инде менә безнең бу төбәкләрдә андый киим киеп булмый дигән кешегә менә тарихи китаплардан, рәсемнәрдән карасагыз, безнең бабайларның ничек киенгәннәрен, ул менә бүген мин имам чыгып бардым картыгызга шалма шапан, озын күлмәк киеп, бу имамның киеме генә түгел, ул безнең бабайларның да меңәр ел буе кигән киемнәре. Һәм бүген көндә нидер анда вак мәсьәләләргә кирип батып, үзара талашып, монда тегесе дөрес түгел, монсы дөрес түгел дип тикшергәнче, иң элек пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәламгә ушарга кирәк. Без ички ягыбызны беребездә әйтә алмыйбыз ничек икән. Әйткәнемчә, ул кыямәт көненә кала. Ә тышкы якларыбыз безнең инде шәригатчә булырга тиеш. Аны бөтенебез дә булдыра алабыз. Хвала Аллаху! Мы воздаем Ему хвалу, просим Его о помощи и прощении и прибегаем к Аллаху от зла наших душ и наших дурных дел. Никто не собьет с пути тех, кого ведет Аллах путем истинным, а тех, кого Он сбивает с пути, никто не выведет на прямую дорогу. Свидетельствую, что нет Бога, кроме одного лишь Аллаха, у которого нет сотоварища, и свидетельствую, что Мухаммад Его раб и его посланник. Всевышний Аллах сказал: посланник Аллаха – образцовый пример для вас, для тех, кто возлагает надежды на Аллаха, верит в приход судного дня и поминает Аллаха многократно. Сподвижник пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, всегда расспрашивали о том, что он обычно носил, как одевался и какую одежду он рекомендовал мусульманам. И старались одеваться согласно рекомендациям своего пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, постоянно носил шалму, и при этом он говорил, что и ангелы носят шалму. Во время чудесного вознесения на небесах пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, видел много ангелов в шалмах. Наш пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, больше всего любил носить одежду, называю камыс, представляющую из себя длинные платья. При необходимости сверх этого платья надевал халат типа плаща и накидки, шапан, мы говорим. Абдулла ибн Умар радиаллаху анху рассказывал, наш пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, носил обувь из гладкой кожи, и однажды я видел, как он совершал омовение, не снимая ее. Поэтому я тоже люблю носить такую обувь. У пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, был перстень, изготовленный из серебра, который называли Хатаму Расуллах. На правой была надпись «Мухаммад Расул Аллах». Барак Аллаху. بارك الله لكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو السميع العليم الغفور الرحيم المجيب الدعاء